Әлмә шәһәрендә өлкәннәр өчен балалар бакчасы эшли башлады. Пенсионерлар һәм инвалидлар өчен көндезге бүлек әнә шулай дип атала. Пилот проекты буенча республикада мондый бүлекләр бары тик 3 шәһәрдә: Казанда, Чаллыда һәм Әлмәттә генә ачылды. Тулырак киләсе репортажда. Пенсионерлар көнне психологик бушанудан башлый. Бу кабинетта релакс дәресләр һәм психолог белән сөйләшүләр уза. Алга таба расписание буенча хезмәт терапиясе. Бирдә өлкәннәр кул эшләре белән шөгыльләнәләр. Берәүләр махсус кагаздан чәчәк бәйләмнәр ясыйлар. Вәдүд Әхмәдовның яраткан шөгыле бар. Ул начар күрә. Вәдүд Әхмәдов үзәктә чын-чынлап тормыш ямен туюы турында сөйләде. Я был в состоянии уныния, сильнейшей депрессии. Мин авыр депрессия кичердем, ә монда килгәч, күңелем тынычланды, үземә тынычлык таптым. Монда кәефем күтәрелә, киләчәккә планнар белән яшим. Они просто уходят в эту работу, они... Алар биредә яратып шөгыльләнәләр, авырулары турында да оныталар. Монда үзләренчә тернәкләнү курсын узалар дип әйтергә мөмкин. Моның өчен ветеран үзәгендә көндезге бүлек булдырылган. Ул быелның сентябрендә демография илкүләм проекты кысаларында эшли башлады. Дәресләргә өлкән яшьтәгеләр һәм инвалидлар йөри. Әлегә бу пилот проект. Ул безнең республикада 3 шәһәрдә, Казан, Чаллы һәм Әлмәт шәһәрләрендә тормышка ашырыла. Әлмәттә ветеран үзәге базасында эшли. Бу курслар безнең хәтеребезне яхшырта. Без авыруыбыз турында онытабыз. Шуңа күрә без моны бик кирәк дип саныйбыз. Монда эшләүчеләр ачык йөзле, ярдәмче кешеләр. Хәзер дәресләргә 20-гә якын кеше йөри. Социаль хезмәтләрдән файдаланалар. Даулау физкультурасы белән дә шөгыльләнәләр. Теләгән кешеләр юристлардан консультация ала яки башка хезмәтләрдән дә файдалана. Иң мөһиме, үзара файдалы итеп аралашалар. Безнең Кишүчат авылында музей бар, анда барабыз. Аннары пикниклар оештырабыз, урманга чыгабыз, анда Скандинавия йөреше белән шөгыльләнәбез, бийбез, фоторәсемнәргә төшәбез. Ветеран үзәгендә шундый ук ялны 18 яшьтән өлкәнрәк яшьләр өчен дә оештырырга планлаштыралар. Ания Габадуллина, Ләйсән Авзалова, Илшат Бәхтиев, Әлмәт, Татарстан яңалыклары.